إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد Менә Рамазан ае да якынлашты. Һәм Аллаһ Тәгалә, әгәр дә мусульманнар бу айга ирешкән булсалар, ул айда, ошбу айда ураза тотуны фарыз кылды. Нәрсә соң ул ураза? Ураза гарәп телендә ас-сиям яки яки саум сүзләре белән килә. Гарәп телендә ас-сиям сүзе тыелу дигәнне аңлата. Берәр нәрсәдән тыелу, берәр нәрсәне калдыру. Ул ашау-эчемлек булсынмы, яки гамәл булсынмы, хәтта сөйләшү. Аллаһ Тәгалә Мәрьям турында әйтә, Инни назарту лир-Рахмани саума фалан укаллима аль-яума инсия. Ягъни Мәрьям нәзер итте ураза. Ләкин ул ураза кешеләр белән сөйләшмәү булды. Фалан укаллима аль-яума инсия диде. Ягъни бүгеннән алып кешеләр белән сөйләшмим. Ягъни гарәп телендә ас-сиям сүзе ул калдыру, берәр нәрсәне калдыру, тыелып торуны аңлата. Шәригатьтә исә ул инде уразаны боза торган эшләрдән тыелып тору. Ул ашау, эчү, якынлык кылу булсынмы, Яки хөкемендә булсынмы? Мисал итеп, кеше әгәр дә ашады, эчте, ләкин бу эшләрне эшләде онытылып. Онытылып эшләгән булса, ул ураза тоткан хөкемендә була. Әгәр дә ул исенә төшергәч тә бу эшләрдән тыелып калса. Һәм шулай ук ул ураза кылына махсус булган вакытта. Аның үз вакыты бар. Ул исә тулу'л фәҗр, ягъни таң атудан алып кояш батканчы. Һәм ураза фарыз булсын өчен шартлар үтәлергә тиеш. Кемгә соң ураза тоту тиешле фарыз булып тора? Беренче шарт ул ислам, кешенең исламда булуы, мусульман булуы. Әгәр дә кеше мусульман икән, ягъни һәм үзен мусульман дип күрә, аның өстендә бу ураза. Бу уразаны тотмаган булса, зур гөнаһ ала. Икенче шарт, ул кешенең акыллы булуы. Әгәр дә кеше акылсыз, мәҗнүн икән, бу кешегә ураза тоту фарыз түгел. Чөнки ул Аллаһ Тәгаләнең һәм аның илчесенең сүзләрен аңламый. Өченче шарт, ул, ул да исә кешенең бәләгатькә ирешүе. Ул галәмәтләр белән була яки кешенең 14 яшенә хәтлек ирешүе. Әгәр дә кеше 14 яшенә иреште икән, 14 ярым яшенә иреште икән, бу инде кояш еллары белән санасак, әгәр дә ай еллары белән санасак, ул 15 елга, 15-не тутырган булса. Бу кеше инде бәләгатькә ирешкән була яшь белән. Шулай ук бәләгатькә ирешү була ул галәмәтләр белән. Ансын инде аерым дәрестә өйрәнергә кирәк. Сабый балалар исә бәләгатькә ирешмәгән балаларны ураза тотуны һәм намаз укуны укуырга өндәргә кирәк. Алдан ук бәләгатькә ирешкәнче, аларга фарыз булганчы өйрәнеп торсыннар, гадәтләренә кертсеннәр, көндәлекләренә кертсеннәр өчен. Бәләгатькә ирешкәч тә бу гамәлләр аларга авыр булмасын өчен. Менә бу инде шартлар, өч шарт уразаның фарыз булу, фарыз булуы өчен. Әгәр дә бу шартлар үтәлде икән, кеше өстендә уразаны тоту. Бу шартлардан тыш тагын ике шарт бар. Ул сыйхәт, ягъни кешенең сәламәт булуы. Әгәр дә кеше мөселман, акылында, бәләгатькә ирешкән икән, аңа ураза тоту тиешле булып тора. Ләкин, ләкин, әгәр дә кеше чирли икән, бу очракта аңа рөхсәт ителә, рөхсәт ителә уразаны калдыру. Әгәр дә чир сәбәпле ураза тоту авыр була, яки ураза тоткан сәбәпле чир арта, сузыла, бу очракта кеше уразаны калдыра һәм аннары соң Рамазан беткәч, икенче Рамазанга хәтлек тотып бетерергә тырышырга тиеш. Икенче шарт, ул кешенең сәфәрдә булмавы. Ягъни, әгәр дә кеше сәфәргә чыкты икән һәм сәфәргә чыкты таң атканчы, Бу очракта ул ураза тотмаса да була. Ягъни аңа рөхсәт ителә ураза тотмаска. Кайчан ул таң атканчы шәһәреннән чыгып китә һәм шәһәрнең чикләрен калдыра, шул, шул вакыттан алып ул мусафир дип атала, сәфәргә чыгучы. Аның әле нияте булырга, сәфәр нияте булырга тиеш. Һәм сәфәр озынлыгын, сәфәр юлын үтергә нияте булырга тиеш. Әгәр дә кеше таң аткач сәфәргә чыкса, Бу очракта бу көнне, шул көнне ул уразада калырга тиеш. Ә инде калган көннәрне, сәфәрдә булган көннәрне ул тотма, тотмаса да була. Менә бу ике шарт, ас-сихха, ягъни сәламәт булу, Һәм сәфәрдә булмау. Чөнки чир рөхсәт ителә итә ураза тотмаска, һәм кешенең сәфәрдә булуы шулай ук рөхсәт итә ураза тотмаска. Ләкин, ничек әйттек, һәрбер чирнең ул чикләнергә тиеш, ул өйрәнелергә тиеш, аны табиб әйтергә тиеш, ягъни бу уразаң, уразаңны тотсаң, чирең арта дип, Чирең сузыла дип, сиңа бу чир белән уколлар ясарга кирәк, бу чирең белән су эчергә, ашарга кирәк дип, менә шулай итеп, табиб үзенең насыйхәтләрен әйткән булса, бу очракта гына тотмаса була. Икенче, ул инде сәфәрдә булу, әгәр дә кеше сәфәргә чыга, бу очракта рөхсәт ителә аңа тотмаска уразаны. Ләкин ике очракта да ул уразаның калдырган көннәрен кайтарырга тиеш. Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин, вәссалату вәссәламу аля нәбиена Мухаммад.